Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Hayırlı gün. Tatar estradasının suyu tabii halga aylandı. Onu bütün kişi suyu. Nişe böylesi 90'lı yıllarda onu başka yönelişe kırtıp jiberu mümkünlüğü var idi. Başka şarap estradalı bulu mümkünlüğü var idi mi bizden? Siz bir estrada küpten oynayan kişi olarak bu sıraladan indidir bir analiziniz vardır belki. 90'lı yıllarda Tatar estradasının başkaça jiberip bulaydı mı yok mu? Bu soruğa kadar cevap veriyor. Gerek mi yok mu bilmem indi. Çünkü tarihi proseslerga cevap bergende şartlı figür bulalmaya gibi. Tegilay bolsa niçin bor idi, bulay bolsa niçin bor idi deyip. Amma lakin tagayan açık men şunu aytalam. Mine bugünkü gündägi bizning estradabızdagı problemalar, andagı big soru kimçilikler, alardan ersiz күздә tutkан 90-нчы yıllarga barıp tutaşa. Bugünkü bizning estradada krizis diп әйтәбез икән инде, инде бик зур проблемалар бар. Аларның чишмә башы, алай әйтергә мөмкин булса, бу бик матур сүзне чишмә башы дип кулланырга мөмкин булса, бу чиракта әнә шул 90-нчы yıllarga барып тоташа. Аның нигезе шунда. Аны хатiyetinin yılları var. Belki yani indi bir tübe aslında kırtırıya gerektir. Yani Yakuti'de estrada tiyatro açkanlar iken, Sovet zamanında bizde filarmoniyada estrada bölüğü var. Hazır siz estrada nerede işletirge mümkün? Mine şuşu indi dürüst bulmanı birlerini dürüstlüğü için. Әлбәттә, эстрада дигәндә без бит инде теге җыр сәнгатен генә күзәтмибез. Эстрада гомумән бит ул сәхнәдә барган күренешләре ибет. Анда безнең җыр сәнгате дә керә, сүз сәнгате дә керә. Менә сүз уңаеннан безнең теге тавтология булса да, нәфис сүз сәнгатенә без соңгы вакытта бөтенләй игътибар итмибез. Җыр сәнгатенә караганда безнең сәнгатебезнең бу юнәлеше буягы инде әйтеп бетергес дәрәҗәдә түбән ибет. Анда безнең бу мәрхүм Фәйзи Юсуповлар, Яхутиннар, Айрат абыйлар уянса, нәрсә дип әйтерләр икән инде бар. Бу өлкәдә бар безнең. Гомумән алганда, әлбәттә, соңгы вакытта менә президентыбыз Рөстәм Нургалиевичнең җиңел кулы белән дип әйтик инде, күреп торасыз, бу өлкәдә бик зур сөйләшүләр булды. Бу проблеманы ачыкларга бик нык ярдәм итте. Кай вакытта шундый сүзләр дә яңгырый, президент, дәүләт, хакимият бу өлкәгә тыгылырга тиешме, юкмы икән дип. Чөнки бу демократия, анда сүз йөрегән, иҗат йөрегән бузу дип. Әмма алай фикер йөртү бер катлы фикер йөртү. Чөнки эстрада булсын, аерым алганда җыр сәнгате булсын, ул безнең милли, мәдәни мөхит белән бәйле. Ул җәмгыятьнең, халыкның теге мәдәни, ягъни рухи сәламәтлеге белән бәйле. Дәүләт бит, мәсәлән, шул халыкның теге физик, матди, материал сәламәтлеге турында борчыла, андан индидер чылар күрә. Әлбәттә, бу өлкәдә дәүләт үсүне әйтергә тиеш. Чөнки безнең татарлар өчен бигрәк тә милли җыр сәнгате ул милләтнең бер яшәешен тәэмин итә торган бер юнәлеш. Аны без барыбыз да беләбез. Бу хакта без 100 тапкыр сөйләдек, 100 тапкыр кабатландык. Димәк, безнең дәүләт һәм беренче чиракта президент бу проблемаларны читтә кала алмый. Әгәр дә ул читтә калса, дөрес булмас иде. Чөнки Татарстан президенты ул бит шулай килеп безнең язмыш кушкандыр инде, ул бит теге бер зур төбәкнең җитәкчесе генә түгел. Ул безнең чиракта ул милләт лидеры ибет. Татар милләтенең лидеры. Ул бөтен татар халкы каршында, татар милләте каршында да җаваплы. Һәм безнең президентыбыз моңа мөрәҗәгать иткән икән инде, бу өлкәгә игътибар иткән, без аңа бары тик рәхмәтле булырга тиеш. Хәзер инде проблеманы менә без шул дәүләт күләм дәрәҗәсендә танылган икән, аны инде хәл итү юлларында эзләргә тиеш. Һәм бу мәсьәлә әлбәттә хәл итү юлларында дәүләт күләм дәрәҗәдә хәл итү мөһим дип уйлыйм. Аның бик күп төрле юллары бар. Әлбәттә, бу теге эстраданың торышы, эстраданы яхшырту, ул бик катлаулы һәм бик каршылыклы күренеш. Һәм ул бик күп этаплардан тора. Ул шул ук яшьләрне, талантларны сайлап алудан башлап, безнең зур талантларыбызны
башка чит илләргә кадәр чыгаруга кадәр барып тоташа. Аның этаплары бик күп. Әлбәттә, кабатлап әйтәм, дәүләт бу эштән читтә кала алмый. Һәм аның хәятының төрле юллары бар, дөрес әйтәсез. Каядыр ул эстрада театры, каядыр ул башка формада булырга мөмкин. Менә бездә бу мәсьәләнең хәятының бер юлы. Әлбәттә, бөтен эстраданы дәүләт кенә кулачлый алмый һәм кулашларга тиеш тә түгел. Миңа калса, бу очракта дәүләт үзенең мөмкинлекләреннән, хукукларыннан һәм бурычларыннан чыгып, сыйфатлы эстраданың мисалын бирергә тиеш. Без кая омтылырга тиеш? Нинди дәрәҗәгә омтылырга тиеш? Менә моның инде безнең дәүләт оешмалары, дәүләт органнары эшли ала һәм эшләргә тиештә. Аның бер юлы инде бу хакта сүздә булды, мәсәлән, шәхсән мин үзем, бездә инде бер зур мәдәни музыкаль комплекс кирәк дип уйлыйм. Татар музыкасы йорты. Бәлки татар музыкасы йорты дип атаргадыр аны шартлы рәвештә. Мәсәлән, мин менә бу хакта, бу проект турында фикер йөрткәндә, мин әлбәттә Мәскәүдәге халыкара музыка йорты бар бит. Мин анда күп тапкыр булганым бар. Анда сукланып, хозурланып йөргәнем бар. Безнең Казанга тасыңа шундый бер йорт булсын иде дип хыялланганым да бар. Әлбәттә, менә бу йорт булса, бер музыкаль йорт булса, шундый бер зур комплекс булса, ул безнең бүгенге көндә җыр сәнгать өлкәсендә булсын, музыкаль милли мәдәният өлкәсендә булсын, кадрлар әзерләү өлкәсендә булсын, бик күп проблемаларны хәл итәргә мөмкинлек бирер иде. Мәсәлән, әлбәттә, шул ук Мәскәүнең халыкара музыка йортыннан аермалы буларак, безнең очракта иң элек бу иҗади коллектив булырга тиеш. Мәскәү музыка йорты ул нигездә зур концерт, берничә концерт залын алдына тота. Әлбәттә, аның нигезендә кайбер коллективлар эшли, әмма алар бу бинаны аренда формасында ала дип беләм мин. Безнең очракта ул бит аларның схемасы, аларның модели безнең өчен закон түгел, бит. Аны бит иҗади ягын итәргә мөмкин. Әйтик, мәсәлән, шул ук без күптән хыялланган музыкаль театрда шуның бер өлеше була алыр иде, бит. Шул ук, мәсәлән, эстрададагы проблемаларны хәл итү җәһәтеннән бәлки безгә татар эстрадасы театры турында уйларга кирәктер, бит. Әйтик, бу театрда шул ук татар музыка йортының составында була алыр иде. Әлбәттә, безнең бүгенге көндә бик зур проблема концерт заллары проблемасы. Ул бик зур проблема, мәсәлән, бездә зур 2000-3000 кеше сыйдырышлы концерт залы юк, бит. Без бит инде хәзер Казанны, Татарстанны шундый дөнья күләм дәрәҗәгә чыга дип сөйлибез. Бу чыннан да шулай. Бездә нинди зур халыкара фестивальләр, симпозиумнар, конференциялар үтә. Әмма аларны кабул итәрлек менә шул 2-3 мең кеше сыйдырышлы залыбыз юк. Бәлки, менә бу музыка йорты була калган очракта, аның составында, аның бер состав өлеше итеп, концерт заллары системасын корырга кирәктер. Шул ук бер бик зур зал, 2000-3000 мең кеше сыйдырышлы. Әлбәттә, мәсәлән, бу йорт кысаларында инде бер театраль концерт залы булырга тиештер, әйтик, 500-600 кеше сыйдырышлы, шул ук музыкаль спектакльләрне куярга бит. Шул ук безнең ниндидер музыкаль әдәби тамашаларны тәкъдир итәргә, алар өчен бәлки 2000 кешелек зал кирәк түгелдер. 500-600 кеше сыйдырышлык залда булырга мөмкин. Әлбәттә, бу музыка йорты булган чиракта ул күп функцияле була ала. Әлбәттә, аның камера залында булырга тиеш, 150-200 кешелек дип уйлыйм. Һәм иң мөһиме, тагын мөһим бер безнең зур проблемаларның берсе, Казан үсә, үзгәрә, ул инде туристик үзәкләрнең берсенә әйләнә бит. Бирәтә җәй көне, әмма җәй көне безнең бөтен дөньядагы алга киткән шәһәрләрдәгедән аермалы буларак, ни кызганыч, безнең җәйге залыбыз юк. Кая Казанда җәйге зал? Аны урыслар летняя терраса дип йөртәләр бит. Менә мәгълүм безгә шундый бер җәйге терраса, җәй көне зур тамашалар бирерлек, безнең концерт залында кирәктер. Мәсәлән, бездә театрлар ябыла, концерт сезонын филармония бетерә, башкалары туктата концерт заллары. Һәм каядыр июль айларында, август айларында Казанда тынлык. Килгән туристларга без нәрсә тәкъдим итәбез? Нинди мәдәни мирас, нинди мәдәни күрешләребез тәкъдим итәбез? Менә бу да бик зур күренеш дип уйлыйм. Гомумән, моны әлбәттә уйларга мөмкин, бу идеяны камилләштерергә, үзгәртергә, үстерергә мөмкин.
Һәр хәлдә менә шундый зур бер ниндидер театраль концерт оешмасы дип әйтикме, аның теге шартлы рәвештә кабатлап әйтәм, шул татар музыка йорты дип әйтикме, бу проблема көн кадагына килеп басты. Һәм аны хәл итү инде уйланырга вакыт. Безнең сыйфатлы эстраданы карыйлар торган күпме тамашачыбыз бар. Һәм күпме нинди бәядән билет алырга мөмкин. Менә ул залны безнең татар тамашачысы ул залны тутыра аламы? Аңлыйсызмы? Менә Рәшит Вакапов заманында әйткән әйе бит. Җырчы тамашачы артыннан барырга тиеш түгел. Тамашачы җырчы артыннан барырга тиеш дип. Безнең халкыбыз нигездә музыкаль халык бит. Ул музыканы ярата, җырны ярата, концертны ярата. Мин уйлыйм, бу проблема иң зур проблема түгел. Әгәр дә сыйфатлы, дәрәҗәле тамаша булган чиракта, әлбәттә, соңгы вакытта мин килешәм сезнең белән тамашачы җыю ул кискенләшә бит. Бу икътисади кризис белән дә бәйле. Бу бәлки шул ук безнең эстрадабызның кризис белән дә бәйледер. Гомумән алганда бу проблема хәл ителәдер дип уйлыйм мин. Бит зур зал булган чиракта 2300 кеше. Ул бит татар концертлары өчен генә дигән сүз түгел. Безнең бит Казаныбызга читтән дә бик күп җырчылар килә, бик күп артистлар, Россия масштабындагы, дөнья күләм масштабтагы артистлар килә. Ягъни ул зал буш тормас дип ышанам мин. Менә дәүләт дөрес эстраданың моделен күрсәтергә тиеш. Бу үзгәреш җиле фестивале шушының бер үрнәгеме, күрсәтү үрнәге? Үзгәреш җилен сез һәм ничек бәялисез? Президентыбызның кабатлап әйтәм, алар инде хәл үзләрен президент проекты дип атарга яраталар, бит. Бу өлкәгә мин әйттем инде, мөрәҗәгать итүе бик дөрес, аңа рәхмәт. Һәм аның кемгәдер бу эшне йөкләве дә ул шулай ук теге без аны нишләп ала икән дип әйтергә хакыбыз юк. Әмма ләкин бу бурычнымы, ышанычнымы әле бит аклау дигән мәсьәлә бар. Мәсәлән, мин караган бу ике концертта бит әлегә үзгәреш җиле проекты безнең милли мәсәдәни үсеш максатларына җавап бирә дип әйтә алмыйм. Татар җырын, татар эстрадасын үзгәртергә кирәк. Аны халыкара дәрәҗәгә чыгарырга кирәк. Сүз дә юк. Әмма ләкин татарның милли нигезен юк итмичә, милли моңнарыбызны үтермичә. Бу бер, икенчедән монда менә шул ук үзгәрәчләрне эшләгән тегәйтләр профессионаллар, югары дәрәҗә профессионаллар дөнья күләмендә шулайдыр. Әмма алар бер түгел 10 тапкыр, 1000 тапкыр профессионал булсын, татар моңы йөрәгендә, бәгырендә булмаган кеше ул шул җырны, шул моңны бирә алмый бит. Үтерсәгез дә бирә алмый. Мәсәлән, Нәҗип Җиһановның Сабантуй дигән әсәре бар бит. Увертюра бугай инде, ялгышмасам. Аны берничә оркестр уйный, берничә дирижер. Әмма ләкин иң милли Фуат Мансуров. Менә. Бу очракта да без инде аны теге бер үзгәрәҗленең бу концертларын бер тәҗрибә дип кабул итәргә тиештер. Чөнки үзгәрәҗленең бер уңай ягы шунда. Аннан соң бик күп шау-шу туды бит, бик күп бәхәс туды. Ул шул ук эстрада буенча. Димәк, менә бу бәхәсне уятып җибәрү дә бер караганда файдалы. Киләчәктә үзгәреш җиле безнең милли мәдәни сәнгатебезне үстерә алырмы, юкмы? Анысы икенче әйбер. Әмма ләкин опера театрында сүз чыга икән инде. Мәсәлән, мин иң беренче нәүбәттә опера театрының безнең милли сәнгатебезнең башка төрләрен, әйтик, шул ук опера һәм балет дигән исемдә бар бит ул театрда. Мәсәлән, шул ук татар операсын дөнья күләм дәрәҗәгә чыгаруын теләр идем. Шул ук татар балетын дөнья күләм дәрәҗәгә чыгаруын теләр идем. Ул аларның инде, гафу итегез, иң төп бурычы, дәүләти бурычы. Исемнәр бит театрның татар дәүләт опера һәм балет театры. Менә кая эзләнү бар. Әгәр дә инде алар шулай теге дөнья күләм дәрәҗәдәге менеджерлар икән. Менә бу хакта да уйланырга урын бар дип беләм. Әмма ләкин тагын мин шундый әйтәсем килә. Менә соңгы вакытта ниндидер бер дөрес булмаган
fikir формалашып килә. Татар җыр сәнгатен үстерү бары тик үзгәреш җиде белән генә барырга мөмкин дип. Бәлки аны махсус эшләнәдер бу фикер тудырыладыр. Мин аны аңлыйм ни максатларда. Әмма ләкин менә бу фикер туган очракта ул безнең җыр сәнгатебезгә бик зур зыян булачак. Менә шу акчаны, монда бит акча тирәсендә дә сүз булды. Булмыйча. Ул акчаны сезгә бирсәләр, сез аны ничек файдаланыр идегез? Татар эстрадны, татар милләтенә файдалы итеп. Бу хакта сүз булды инде. Чөнки ул акчага бик әйбәт, бик матур музыкаль театр тотып булыр иде. Мин музыкаль театр ачар идем. Siz Vahap ismindeki fond, жетекчисейин Vahap'ның festivali var, konkurs var, fondu var. Onun kişi biraz butalık da. Sizin strukturasını anlatınız әле. Ничек белән? Аның структурасын без Рәшит Вахапов фестивален 2004 елда башлап җибәрдек. Ул бик матур башланып китте. Аны мин андагы менә хәтерлим атмосфераны ебет. Ул беренче концерты аның булды 2004 елның 21 апрелендә Тинчурин театрында. Анда шул кадәр теге чын җырга, чын моңга сусаган тамашачы килгән иде. Анда нинди генә җырчы килмәгән, нинди генә артист килмәгән иде. Мин анда атмосфераны күреп шап каттым иде. Ул безнең дәүләтебез тарафыннан да әйбәт кабул ителде, безгә дәүләт ярдәм итә башлады. Biz аны 1 ел үткәрдек, 2 ел үткәрдек. Соңыннан bir мәсьәлә килеп туды. Бу фестивальне эшләргә бер бит башкарма орган кирәк иде бит. Кемдер моны эшләргә тиеш име. Һәм безнең идея туды иң элегенә шул фестивальне оештыру өчен, аның оештыру җәһәтләрен калитар өчен bir оешма кирәк дип, без ул оешманың формасын, форматын таптык. Менә шул Рәшит Вахап исемендәге татар мәдәнияте фонды дип. Ул төзелде безнең 2007 елда. Һәм без 2000 шул елны 2007 елда үзебезгә без бит башта Вахапов фестивален менә шул Рәшит Вахаповның исемен кайтарыйк дип, профессиональ җырларыбызны сәхнәгә кабат кайтарыйк дип, милли моңнарыбызны онытмасыннар дип шундый матур изге максатлардан чыгып башладык. Һәм соңыннан әлбәттә бит һәр нәрсә үсеш, үзгәреш кичерә. Соңыннан безнең тагын бер максатыбыз туды. Менә бу шундый зур әсәрләрне киләчәктә кемнәр башкарыр? Вахапов, Шакиров, Бигичев эшләрен кемнәр башкарыр икән дигән сорау тугач, без инде әйдә бу өлкәдә үз өлешебезне кертик, үз хезмәтебезне башлыйк дип, яшь башкаручылар конкурсы үткәрү идеясе туды. Ул беренче тапкыр 2007 елда үтте. Безнең хәзер конкурс ул фестиваль кысаларындагы бер күренеш бит. Без конкурсны башта үткәрәдек ел сайын. Әмма ләкин соңыннан без аңладык, шундый фикергә килдек. Ел сайын үткәрү үз максатына туры килми. Теге оештыру җәһәтеннән генә түгел, чөнки теге җырчы әйбәт җырчы бит штучный товар бит. Ул ел сайын тумаска да мөмкин. Шуңа күрә без аны 2 елга бер үткәрсәк тә максатка дөрес туры килә дип дигән фикергә килдек. Без хәзер аны 2 елга бер үткәрәбез. Бу фестиваль Филис Кахиров, Ришат Хатуллин кебек җырчыларны дөньяга чыгарды. Һәрхәлдә бу җырчылар сез дөньяга чыгардыгыз аны. Тагын кемнәрне дөньяга чыгарды? Күпме җырчысы бар фестивальнең? Сез сүз алып барасыз инде монда Филис турында, Ришат турында сүз алып барганда безнең белән теге рәсми контракт нигезендә эшләгән. Әлбәттә, мин горурланып әйтә алам бит. Менә жюри турында, жюриның объективлыгы, профессионаллыгы турында фикер йөрткәндә дә мин горурланып әйтә алам. Безнең фестивальдә лауреат булган җырчылар, алар абсолют күпчелеге сәхнәдә үз урынын алдылар. Шул ук әйтик, беренче еллардан алыйк Рөстәм Асаев, Айгөл Сагынбаева, Марсель Вагызов, Илюсә Хоҗина, Айгөл Хайри, Артур Исламов, Сиринә Зәйнетдинова һәм башкалар. Менә димәк, безнең жюри аларга шундый зур исемнәр биреп, зур урыннар биреп, объектив бәя биргән, дөрес эшләгән дип уйлыйм. Ләкин бит бу җырчыларның кайсы булай да башка конкурсларда катнашкан, булай да исемнәре билгеле бар иде. Менә нәкъ сез генә күтәргән, менә бу Филисләрне, Ришатларны мин сезнең фестиваль аңлашы булмаган, сезнең фестиваль аша гына чыккан дип саныйм. Дөрес саныйсыз. Дөрес саныйсыз. Чөнки теге әлбәттә сез хаклы, әмма ләкин
Безнең белән теге нинди рәсми төстә официаль эшләмәгән кешеләргә анда безнең өлеш күпме дип аны без санау дөрес түгел әйбет, дөрес түгел әйбет. Әлбәттә без ул эшне дәвам итәбез. Менә хәзер без яшьләр белән эшлибез әйеме. Гөлсирин Абдуллина, Рәис Габбасов, Азат Абитов безнең белән контракт нигезендә эшләүне дәвам итә. Безнең бит максатыбыз һәр конкурстан соң бер-ике җырчыны без тәкъдим итеп алып үзебезгә. Шуны бер-ике ел эчендә күтәрә алсак та ул бик зур эш булыр иде әйбет. Бу иң әйбәт очракта. Кайбер елларда, кайбер конкурсларда ниндидер теге зур йолдыз булмаска да мөмкин. Бу да табигый әйбер. Әлбәттә, Аллага шөкер, тфу дигәндәй безнең андый очрак булган юк. Әмма ләкин теге ел сайын бит бик җырчы тумаска да мөмкин. Ул да табигый әйбер. Менә бу ел сезнең фестивальдән соң, бу конкурстан соң шундый сүз барды инде, башкорт җыр мәктәбе көчлерәк дип. Моны музыка белгече Филүсә Арсанова әйткән, аны башкорт матбугат чаралары да кабатлады инде, бездә дә кабатланды. Сез күп еллар менә шушы җыр сәнгатендә эшләгән кеше буларак бу фикерне куәтлисезме? Мин башкорт җырчыларын Башкортстанда укып чыккан җырчыларны шактый беләм. Әлбәттә, Башкортстанның Уфа сәнгать академиясе бик көчле педагоглар эшли. Мәсәлән, безнең белән эшләүче кайбер җырчыларны гына атый әйттек. Менә шул Илһам Вәлиев әйбет. Шул ук Рөстәм Асаев. Шул ук Руслан Сайфетдинов. Аларның педагогы бер кеше, Фәрзәнә Фаткуллина Сагитова әйбет. Һәм Башкортстаннан дөнья күләм дәрәҗәдә чыккан җырчыларыбыз да бар. Без беләбез аларны әйме. Әлбәттә, Башкортстан мәктәбе шактый югары дәрәҗәдәге җырчылар әзерли. Инде безгә килгәндә йомшаграк итеп әйтергә без тиеш бит инде. Педагоглар турында сүз барганда бигрәк тә безгә татар вокал педагогик мәктәбенең дәрәҗәсен күтәрәсе бар. Чөнки мәсәлән, мин үземдә бездә белем алган җырчылар белән Мәскәүләрдә дә тыңланулар үткәнем бар. Кызганыч, югары бәя бирмиләр. Бу бик зур проблема булып кала. Һәм мин уйлыйм, менә талантлар белән идарә итү дигән әйбер бар әйбер. Бу сүздән куркырга ярамый. Аны инде теге руслар управление талантами дип. Миңа калса җырчыларны һәм гомумән башка төр башкаручыларны да зур дәрәҗәдә әзерләүнең бер юлы шулай ук бу безгә ошыймы, чит ил тәҗрибәсен туплану. Чит ил тәҗрибәсенә таяну. Мәсәлән, икенче курстан ук әйтик кысырда керә икән бер бала. Аның талант дәрәҗәсен күпме дәрәҗәдә чамалап була. Һәм икенче курстан соң аларны бәлки безнең инде танылган, инде тәҗрибә тупланган, инде 100 тапкыр расланган теге вокал мәктәпләре аша үткәрергәдер. Шул ук Италия мәктәбе, шул ук Германия мәктәбе. Филүс белән кулландыгыз инде. Ну, без аны кулланып бит алмадык, чөнки без үзгә тәкъдим иттек, ул бармады укырга. Бу тәҗрибәне кирәк файдаланырга дип уйлыйм. Мәсәлән, безнең бит мисаллар бар. Мин кабатлап әйтәм, теге тарихта шартлы фигыльне куллану дөрес түгел. Әмма ләкин менә Альбина Шаһимуратова мисалын алдык. Ул бездә укый башлады әйбит. Әмма ләкин ул дөнья күләм дәрәҗәгә шул ук Мәскәү аша чыкты. Мәскәүнең консерваториясе аша чыкты. Шулай ук дөнья күләм дәрәҗәгә ул башка илләргә барып тәҗрибә туплап. Ягъни бу мисалны һич кенә инкар итәргә ярамый. Без теге мы сами дип, без булдырабыз, безнең генә мөмкинлегебез бар. Кызганыч, менә без теге опера һәм балет театрын сүгәбез инде бу очракта, безнең яшьләребезгә игътибарсыз дип. Әлбәттә, ул бар, ул проблема бар. Әмма ләкин, мәсәлән, шул ук безнең опера театры кабул итмәгән, опера театры борган безнең кайбер яшьләребез бит башка җиргә барып та үзләрен теге дөнья күләм дәрәҗәгә чыгара алмыйлар. Менә бу проблема да бар. Мин теге һич кенә дә опера театры җитәкчелеген яклап утырмыйм монда. Минем буларга үз мөнәсәбәтем бар. Әмма ләкин димәк, бу проблема нирәк, төптәнрәк әйбит. Шактый катлаулырак. Менә Вахап фестивален бәйле тагын бер сорау. Рәис Габбасовның җиңүенә төрле фикерләр булды. Бу
Продюсер үшін оңайлы жыршы болған үшін жеңді деп те әйттілер енді. Шыннан да ол міне сіздің башқа жыршыларыңыз юғарылығындағы жыршы ма? Бұл Ранисның жеңуін неше береді? Бик оңай бәлейм. Менә бүген генә сүз оңайыннан без таңа машина бәгдә әйткән идек әйбет. Менә без яңана килдек. Ниһаять без автосалонга барып, Рәнискә машинаны ачып тоттырдык. Уже машинада йөри ул әйбет. Бүген без аңа әлбәттә ул бит бүләкне игълан итү һәм әле тапшыру арасында индидер багыл үтәргә тиеш. Аның оештыру яклары бар, финанс яклары кайтасы бар. Менә нәк бер ярты сәгатьлек Рәнис Габбазов ниһаять машиналы булды. Бұл машина кім хисабынан алынды? Бу машина безнең фестиваль бюджет хисабынан алынды әйбет. Біздің фестиваль хисабынан алынды, шул біздің конкурс бюджеты хисабынан. Рәнис Габбазовның бұл конкурста катнашу мәсьәләсе бик озак без уйладык әйбет. Монда ул бит минем белән дә эшләй, Венера Ганиеваның да укучысы. Аның үзенең теләге бик зур иде әйбет. Ул безнең моннан 2 еллык конкурста катнашып 3нче урын алды бу ай. Менә бу кайбер факторларны истә тотып, biz баштан хупламадык та конкурста катнашуын. Әмма ләкин төптән уйлангач шундый фикергә килдек. Рәнис Габбазов соңгы вакытта бик нык үсте. Әлбәттә аның теге концертлар белән чыгыш ясаулары, эстрадада булуы да үз ролен үтәү өчен ки сәхнә яшершене бик нык үстерә. Һәм мин дә шундый фикергә килдем. Минем белән эшләү аның бит үсешенә зыян китерергә тиеш түгел. Чөнки безнең конкурс шартларында әйтелгән birinci урынны алган һәм гран-при ияләре генә бүтән катнаша алмый дип конкурста. Аның конкурста катнашырга бүтән юридик мөмкинлекләре бар иде. Һәм без аның белән уйлаштык та без аның бу конкурста катнашырга теләген хупладык. Ул 2 номинациядә катнашты. Халыкчан башкару һәм эстрада җырын башкару улдан теләге иде. Аңа жюри бик югары бәерде. 2 номинацияда мин бераз теләр начап ул беренче урынны алды. 2 номинацияда. Бер номинацияда халыкчан башкаруда 2 кеше беренче урынны алды. Илгиз Мөхәддинов һәм Рәнис Габбазов. Эстрада шулай беренче кеше. Шул исәптә Рәнис Габбазов. Инде 2 номинацияда да беренче урынны алгач, сүз килеп туды гран-при бирегәме юкмы дип әйме. Гран-при бирегә безнең мөмкинлегебез бар. Әмма ул жюринең бурычы, теге максаты ул гына түгел. Без бит гран-прини ел сайын бирмибез. Бу безнең 2007 елдан бери үткәрелә. Бу 3нче очрак гран-при бирү. Башта Фирдәүс Кахиров иде, аннан Рустам Сайфетдинов, Рәнис Габбазов. Һәм жюри бер тавыштан аңа гран-при бирик дигән карарны кабул итте. Һәм мин бүгенге көндә бу аңа әлбәттә үсеш өчен бер этәргәч булыр дип уйлыйм. Бу гомумән менә шул гран-при биреп, аны шулай югары бәяләү, машиналар бирү, бу теге бер Рәнис Габбазовка гына мөнәсәбәт түгел, бу теге Вахап фестиваленә мөнәсәбәт, бу гомумән безнең яшь татар җырчыларына мөнәсәбәт. Безнең менә шундый дәрәҗәле итеп, профессиональ дәрәҗәдә затлы җырчыларны без кадерләргә тиеш дигән сүз. Ә инде Рәнискә килгәндә мин бөтен тулы җаваплылык белән әйтәм, бүгенге яшьләр арасында аның дәрәҗәсендәге моңлы җырчы юк. Аванс белән бирелде дип әйтә алмыйм. Әлбәттә, ниндидер этәргеч булырга мөмкин, ул ниндидер теге стимул булырга мөмкин әлбәттә. Әмма ләкин менә син үсәрсең, син моңа лайык булырсың дигән фикер белән бирелмәде. Менә мин бит аны үзем дә беләм, безнең теге чакларымда народник дигән ни бар бит инде төшенчә җырчы арасында. Шулай менә безгә народник кирәк. Кем ул? Габбазов. Яшьләр арасында тагын кемнәр бар народниклар? Ир-ат тавышлардан. Мин белмим. Шул. Сез бит инде хәзер сезнең продюсерлык эшчәнлеге турында. Сөйләшик. Гомумән продюсер нинди сыйфатларга ия булырга тиеш ул? Һәм татар продюсерның, Россия продюсер, дөнья продюсерның нинди бер үзенчәлекләре бармы? Татар продюсеры. Татар продюсерының үзенчәлеге шунда һәм кыенлыгы да шунда. Ул дөнья күләм дәрәҗәдә, инде Россия дәрәҗәсендә дә тәҗрибә бар бу өлкәдә. Анда теге оңай тәҗрибә дә бардыр, ачы тәҗрибә дә бардыр. Анда инде теге продюсерлык системасының культурасы бар дип әйтик. Бездә кызганыч әлегә ул юк. Менә без әле Илфак турында сөйләшә башлаган бит инде. Илфак 13 ел шөгыльләнгән икән моның белән әйбит. Күбрәк тә бәлки яеме. Бездә әлбәттә продюсерлык системасының теге продюсерлык хезмәтен системага куюга ул шартлар бар. Анда башка кеше Илфак та шөгыльләнгән, башкасы да, ниндидер компанияларда. Әмма ләкин ул әле цивилизацияле бер дәрәҗәгә күтәрелгән юк. Менә безнең иң зур аермалык турында сүз барганда
Мин шуны атар идем. Безнең әлегә традиция бик аз, тәҗрибә бик аз. Һәм тәҗрибә булмау, әлбәттә, инде традицияләрнең, матур традицияләрнең булмавының да бер нигезе. Менә җәмәгатьчелекнең продюсерны түгел, ниндидер бер конфликтлы ситуациялар килеп чыкса, продюсерны түгел, артистны яклавын нәрсә белән аңлатасыз? Бу безнең татар мөхитендә шулай. Менә сез Мәскәүгә барып карагыз, җибет. Мәскәүгә барып карагыз. Мәскәүдә продюсерлар да һәм җырчылар да, әлбәттә, алар бик бу көндәлек тормышта дус яшидер дип әйтә алмыйм әйеме. Чөнки аның өлкәсе шундый, аның теге үзенчәлеге шундый. Әмма ләкин менә мондый очрак килеп туган очрак килеп туса, мин бит аралашам, Мәскәү продюсерлар белән дә менә Бари Алибасов белән дә бит аралашабыз. Алар Мәскәүдә, алар әйтмешти, ни рукопожатный булырлар иде. Шундый термин бар аятыларда. Бездә ни өчен җәмәгатьчелек продюсерны түгел, җырчыны яклый дигән сорауга мин җавап бирә алам. Аның бер сәбәбе әле безнең җәмгыятьнең хукуки культурасы. Без теләгәнчә менә бу мәсьәләне хәлтәрлек дәрәҗәдә югары түгел. Бу әлегә дә баягы шул тәҗрибә белән дә, традиция белән дә килә. Бу бер, бу бер. Икенчедән, шулай да теге массаның аңы бик катлаулы бер ул. Бу тамашачы турында сүз барганда бит инде без теге бу кимсетеп әйтмим менә бит. Масса дигән терминны без кулланырга хакыбыз бар. Массага хакыйкать кирәк түгел бит. Аңа нәрсә кирәк? Аңа эмоция кирәк, аңа иллюзия кирәк, аңа легенда кирәк. Аңа бит мөһим түгел. Бу җырчыны Рифат Фаттахов чыгарганмы? Аңа администратор чыгарганмы? Директор чыгарганмы? Үзенә үзе чыкканмы? Аңа бит ул кирәкми. Ул бит сәхнә арты турында уйламый да. Һәм ул бу очракта кемнәр яклаганда, ул бәлки аерым бер кешене дә якламыйдыр бит. Ул үзе ишеткән матур җырны яклый. Ул үзе шаткан күңеленә сеңгән матур тавышны яклый. Ул бу очракта Рифат Фаттаховка да каршы чыкмый бит. Ул әнә шул үзенең ниндидер эстетик идеалын бәлки яклыйдыр. Бу шуның белән дә бәйле. Әмма ләкин мин ышанам, бу проблемалар алар теге бар бит, шундый бер терминде теге үсеш проблемалары дип әйтәбез. Проблема роста диләр. Бу шуның белән бәйле дип уйлыйм. Бу менә бу шул катлаулы, нинди бер каршылыклы чорны без үтәргә тиеш. Менә сезнең кебек тәҗрибәле кеше ничек менә шушы Филүс белән һәм Ришат белән менә шушындый конфликтларны китереп чыгара алганчыктыр, матур гына аерылышып булмый идеме? Менә шушының үзегезчә сөйләгез. Үзегезчә. Бу моның бит инде кабатлап әйткән беренче традициясе булмау. Бездә килешү буенча эшләү культурасы юк бит. Юридик культурасы юк аның, юридик тәҗрибәсе юк. Килешүне бит инде төзегәч, килешү бит бер яклы гына була алмый име. Ул бит ике яклы. Филүс белән очракта мин турыдан-туры әйтә алам, бөтен җавапны Филүс безнең ике арадагы килешүне тупас рәвештә бозды. Мин моны бөтен җирдә әйтә алам бит. Тупас рәвештә бозды. Әмма ләкин шуңа карамастан да без Филүс белән шактый эшләдек бит. Шуңа карамастан да мин кат-кат аңа матур итеп аерылышу тәкъдимен ясадым. Алай гына түгел, мин шуны әйтә алам, продюсер белән башкаручы бары тик дустара мөнәсәбәттә булганда гына ниндидер зур уңышка ирешә ала. Бу безнең 2013 елда булды, Филүс белән бу безнең башланды конфликт. Мин аңа 1-2 ел элгәрәк әйттем бит. Теге күңелсез бит ул. Мин әйтәм, Филүс безнең арада кара мәчет инде, безгә эшләргә авыр булачак. Әйдәбез матур гына аерылышыйк. Мин аңа андый тәкъдим ясадым. Менә син 1 ел эшләп кара. Әгәр дә син үзеңә продюсер табасыңмы, директор табасыңмы, администратор табасыңмы, эшлә. Әгәр дә матур эшләп китсәң, дәвам итәрсең. Әгәр дә проблемалар булса, без уйлашырбыз. Әмма ул аңа риза булмады. Һәм 13 елда ул бер яклы килешүне үзү турында белдерде. Әмма бит килешүне бер яклы үзү дигән әйбер ул хукуки практикада юк. Син килешүне бер яклы үзәсең икән, син эшләргә тиеш. Компенсация, неустойка дигән әйбер бар. Әмма ләкин мин ул мәсьәләне башта күтәрмичә, мин Филүскә кат-кат тәкъдим ясадым. Әйдәбез матур итеп аерылышабыз, дусларча аерылышабыз. Килешүне бит ике якта үз теләге белән үзе ала. Бу ике яклы килешү икән, ике яктаны үз теләге белән өстәмә килешү дә үзе. Мин аны 10 тапкыр булмаса 5-6 тапкыр аңа тәкъдим ясадым. Хәтта 2014 елда менә безнең фестивальнең 10 еллыгы иде бит.
Шунда кат-кат тәкъдим итсә, әйдә без сине матур итеп сәхнәне озатабыз. Бүләкләр биреп. Чөнки Филүс Каһировның безнең фестивальгә кергән өлеше бик зур. Аның алай гына түгел, безнең фестивальнең шундый авыр еллары булды. Бу әйтеп 10-нчы, бәлки 9-нчы еллардыр. Безгә теге дәүләт бик нык ярдәм итмәде. Һәм безнең фестивальнең бәлки туктап калу куркынычы да булды. Һәм без менә шунда фестивальне туктап калдырмадык, саклап калдык Филүснең сәнгате, Филүснең иҗатына бәйле рәвештә. Ул безнең фестивальне үстерүгә бик зур хезмәт куйды. Һәм аннары мин теге объектив кеше буларак әйтим, ул теге Рифат Фаттаховны продюсер буларак формалаштыруга да, танытуга да бик зур өлеш кертте. Чөнки Филүс бик таныклы, уникаль җырчы, аны теге мин әйтмәсәм дә сез беләсез. Шуларны да истә тотып, мин аңа кат-кат тәкъдим ясадым, матур итеп байлашчы дип. Ни кызганыч, ни сәбәпледер, ул бер яктан аны кабул итәргә дә әзер кебек иде. Аның нинди шартлар куелган иде? Бернинди шартлар юк, бернинди шарт юк. Бернинди компенсация турында сүз бармады, бернинди неустойка турында сүз бармады. Бар бит килешүне төзегән якларның үз теләге белән килешүне үзү мөмкинлеге бар. Ике як утыра да, кул куя да, килешү үзелде, яклар бер-берсенә бернинди дәкпа белдерми дип. Шундый тәкъдимнәр дә булды. Әлбәттә, безнең шоу-бизнес бик катлаулы. Бәлки ниндидер монда өченче көчләр үз ролен уйнагандыр. Миндә дә шундый фикер юк түгел. Бәлки башка агымнар булгандыр. Бәлки Филүс теге аңгы рәвештәме, уйламыйчамы, нинди бер җәтмәгә кармакка эләккәндер. Андый фикерләр дә булмады түгел. Әмма ләкин мин аны бик озак көттем бит. Теге аңлар дип, эмоцияләр, бераз сүрелер дип. Әмма ни кызганыч, бүгенге көнгәчә безнең Филүс белән юридик мөнәсәбәтләргә нокта куелмаган. Безнең ул проблема кала бирә. Без телибезме, теләмибезме, аны хокуки нормалары шуны таләп итә. Без аны бик авыр юл белән кайтарырга, суд аша кайтарырга мәҗбүр булабыз. Чөнки аның башка юлы юк. Әлбәттә, минем авладымга бер дә барасым килми. Мин кабатлап әйткән, без бит 3 елдан 4 ел көттек әйеме. Беренчедән мин ни өчен менә миңа хәзер сорау бирә кайбер кешеләр, ни өчен син 4 ел көттең, нишләп шунда ук судка бирмәдең аны дип. Шундый сорау бар. Мин аны кабатлап әйтәм. Беренчедән мин кат-кат тәкъдим ясадым, матур итеп байлашу турында. Кабатлап, инде эмоциялар китәр дип кабатлап әйтәм. Хисләр сүрелер дип. Бер, икенчедән мин шуннан курыктым, ниндидер теге ашыгыч, саксыз гамәлләр ясап, мин аның үсешенә дә бераз зыян китермимме дип. Бу уйлар да, бу фикерләр дә юк түгел иде. Бу алга таба судлашулар нәрсә бирәчәк? Мин аны нәрсә бирәчәген әйтә алмыйм, әмма безнең башка юлыбыз юк. Чөнки килешүне үзүнең тәртибе бар. Ул булырга тиеш, аның вакыты бетәргә тиеш, вакыты бетеп туктый, я ике як үзә, я инде бер яклы баш тарткан чиракта, ул аның ниндидер тәртибе бар, аның компенсациялар түләү. Бу килешү үзелмәгән. Бу Филүс килешүдән бер яклы чыкты, бер яклы. Әмма ләкин ул бит икенче якның да хукуклары бар. Ришат мәсьәләсендә. Ришат мәсьәләсендә дә шулай ук, мәсәлән, анда бит авторлык хукуклары турында нигездә сүз бара. Менә сез бит үзегез дә кичәсез, авторлык хукуклары сакланырга тиешме? Тиеш. Шул гына монда проблема. Ул авторлык хукукларын тупас рәвештә бозуны дәвам итә. Юк, аның килешү мәсьәләсендә. Килешү мәсьәләсендә, менә килешү мәсьәләсенә килгәндә, аның белән шундый хәл булды. Әлбәттә, аны бит сизә, мин анда ниндидер дискомфорт, безнең арада дискомфорт булгач, мин аңа үзем тәкъдим ясадым. Менә Ришат, безнең хәзер сезон башланды. Бу сезонны эшләп бетерәсең дә, без икебез дә теләп контрактны үзәбез дип. Һәм ул яктан аңа теге рәхмәт итәргә кирәк, ул аның бик зур җиңүе дип уйлыйм. Ул шул этапны үтә алды. Безнең Ришат белән килешү ике якның теләге белән үселде. Монда юридик проблема юк, килешү буенча. Әмма ләкин Ришат белән проблема бар, ул авторлык хукукларына бераз саксызрак карый. Бу минем генә фикер түгел. Бу шулай ук судларның фикере дә. Ул аның 3 этап суд үтте инде бу мәсьәләдә. Тыңлаш сандугач җыры турында бара, сүз әйе, ул 3 этап суд үтте. Ул башта безнең Татарстанның арбитраж суды карады аны. Монда суд дигәннән аны ул хукуклар миндә иде.
Әмма ләкин ул эш белән минем шөгыльләнергә вакытым да, теләгем дә һәм юридик тәҗрибәм дә юк. Мин ул хукукларны бер махсус юридик компанияга тапшырдым. Хәзер ул процесслар белән ул юридик компания эш алып бара һәм суд эшләре белән дә. Әлбәттә, алар мине бик еш кына ул суд утырышына чакыралар, чөнки ул проблемада миннән дә теге төплерәк белүче мөгаен кеше юктыр. Мин кайбер судларда катнашам. Алар инде 3 этап үттеләр. Мәсәлән, Татарстан арбитраж суды, аннары карар чыгарды, Ришат Тухватуллин авторлык хукукларын боза, ул анда штраф түләргә тиеш дип. Ришат ул суд белән килешмичә барып апелляцион дәрәҗә апелляцион инстанция Самарада ул анда бирде. Аның да вәкиле эшли инде монда. Әлбәттә шулайдыр. Һәм Самараның апелляцион суды Ришат белән килешмәде. Шулай ук авторлык хукуклары бозыла дигән карар чыгарды. Аннары бар безнең инде Мәскәүдә интеллектуаль хукуклар буенча суд. Ул менә бик үзенчә мәсьәләне карый, күптән түгел ул суд утырышы булды. Ул суд та шул ук фикерне куәтләде. Хәзер менә бу җыр, ул сезнең фестивальдә яңгырады, Мөхетдинов башкаруында. Мөхетдинов аны барыбер үзем җырламыйм дип әйтә инде. Хор белән җырлады, аерым җырлады. Хәзер менә бу җыр ничек халыкка барып ирешәчәк? Бу бит инде бик матур җыр. Халык аны ярата. Саны ничек итеп күз алдына китерәсез бу җырның киләчәген? Менә сез шулай дисәгез бит. Монда Ришат Тухватуллинның бу җырны җырларга теләге бармы икән дигән сорау миндә туа. Ни өчен дип әйтәм? Чөнки ул белә, хәзер бу җырның милек буларак, интеллектуаль милек буларак хуҗасы кем икән дип. Чөнки суд процесслары мен түгел, ул оешма алып бара. Һәм мин махсус сорадым. Менә ел ярым инде бу бәхәс бара арасында. Мин сорадым махсус, менә бүген монда килдем. Чөнки бу сорауның күтәреләсен мин чамалаган идем. Сезгә Ришат ничә тапкыр мөрәҗәгать итте, әйдәгез мәсьәләне уртага салып сөйләшик һәм мәсьәләне хәл итик дип. Бер тапкыр да мөрәҗәгать итмәгән. Ел ярым процесс бара. Ул шул җырны белән бәйле бәхәсне матур итеп, цивилизация белән хәл итү турында бер тапкыр да мөрәҗәгать итмәгән. Бу нәрсә дигән сүз? Бәлки аңа менә шул кызыктыр инде, бәхәс, бу җыр темасы инде бу тирәсендә ниндидер теге ниндидер пиар, кара пиар, черный пиар кызык микән әйе бит. Әлбәттә, ул теге юристлар, ниләр, теге белгечләр, алар ниндидер безнең кебек хискә, эмоцияга бирелми. Алар бик кырыс эшне алып бара. Мөгаен алар ниндидер бер теге финанс шартларда куярга мөмкин. Бу да бик табигый. Чөнки Ришат Тухватуллин ул җырны ни өчен җырлый? Концертлардан килгән тамашачы ул аны тыңларга, ишетәсе килә. Шулай бит. Әгәр җырламаса хаклар китә, тыңлар сандугачны җырлыйсыңмы дип. Ул концертлар бит хәйрия җырлый, хәзер дә җырлый. Бу бит концертлар хәйрия концертлары түгел. Шулай бит. Анда бит тамашачы билет алып килә. Бу коммерция концертлары. Димәк, Ришат Тухватуллинга бу җырны язмышлык әйтергә тели икән, ул аның бүгенге милек хуҗалары белән бәлки мәсьәләне хәл иткәндә ниндидер финанс коммерция элементларында файдалана кирәктер. Ягъни мәсьәләне кирәк булган чиракта хәл итеп була дип уйлыйм. Менә хәзер Ришат белән хәл итеп булмаса, бу җырның киләчәген ничек күз алдына китерәсез? Аны башка кеше яңадан чыгара алырмы? Ала, һичшиксез ала. Безнең бит җырны бер генә кеше җырларга тиеш дигән сүз түгел. Мәсәлән, шул ук китмә сандугачны алыйк бит. Китмә сандугачны безнең кем генә җырламады диме? Хәзер дә җырлыйлар. Шулай ук тыныч сандугачны җырлаучылар да бар, мин беләм аны. Хәзер дә яшьләребез дә әзерли аны. Аны әле менә Илгиз дә җырлар дип уйлыйм бит. Ул аны бик матур җырлады. Хор белән ул бөтенләй үзгә башкарылыш теге. Ул ниндидер гап-гади бер лирик җырны ул академик бер классик дәрәҗәгә күтәрде. Бу җырның киләчәге бар дип уйлыйм. Монда бит гафу итегез. Монда бит принцип бу җыр турында гына түгел. Мин шәхсән үзем менә шул суд процесслары әлбәттә ул матур эш түгел бит. Ул ниндидер теге күңелне төшерә, безнең әле татар мөхите дә аңа әзер түгел. Әмма ләкин бөтен дөньяда бу инде кабул ителгән бер принцип. Цивилизацияле хәл итү юллары бар бит. Менә Америкада шундый бер әйтем бар. Зачем ругаться, если есть суд? Нишләп куркырга безгә судтан бит? Мин аннан теге куркырга кирәк дип уйламыйм.
Bu очракта да менә бу тыңлач сандугач тирәсендә ни өчен күбрәк кызыксыну уяна, ни өчен җәмәгатьчелекнең игътибары бу мәсьәләгә ныграк, чөнки аның җыры бик популяр иде, аны Ришат үзе популяр башкаручы. Бу мисалда без шуны күрсәтә алдык, авторлар хукукын сакларга кирәк. Һәм аны саклап була. Ул бит җыр бит сүземе аның, аерым музыкасымы. Ул бит теге яки бу шәхеснең милке, интеллектуаль милке. Ничек аны теркә? Мәсәлән, менә бу минем милке, бу ручка. Аны бит син тартып алмыйсың миннән башка. Һәм тартып алсаң, мин әйтсәң әйтә алам, бир бу минеке дип әйтә бит. Җыр белән дә шулай. Менә кайбер кешеләр чыгалар да әйтәләр, ничек инде җырның хуҗасы булсын? Ничек булмасын? Ул бит кемнеңдер шәхси милке, интеллектуаль милке. Менә бу әлеге дә баягы без әйткән проблеманың, ягъни безнең җәмгыятьтә культураның әле бик үк югары дәрәҗәдә булмавы. Шигырь үзе дә, аның көе дә сездә бит. Юк, шигырь бездә. Көендә бездә бар, шигырьдә хәзер миндә түгел инде. Без аны тапшырдык бер фирмага. Шигырьгә ул фирмада теге исключительный хукуклар, бөтен хукуклар, көенә анда бар шундый термин "не исключительные права" дип. Бер фирма аларга бирге үзенең шул хукукларын. Ришат көен көйләп йөри ала. Ала. Көен көйләп йөри ала. Менә сезнең һәр җырчы белән индивидуаль контракт төзелә. Әлбәттә. Һәр берсе. Ничә контрактта ничә җырчыгыз бар? Һәр безнең контрактта бүгенге көндә 3 җырчы, Гөлсин Абдуллина, Рәнис Габбазов һәм Азат Абитов. Бәлки бу сорауга җавап та бирмәссез инде. Менә продюсер белән җырчы арасында нинди процентлар белән эшләнә ул түләү концертта? Бармы аның ниндидер? Бар, ул килешүдә мин аны әйтә алам, әмма ләкин килешүдә безнең шундый бер пункт бар. Килешүдә язылган информация конфиденциаль дип. Мин аны әйтсәм, теге як миңа ризасылык бирергә мөмкин. Дөнья практикасында күп. Төрлечә. Нидер санар әйтмисез. Мин әйтә алмыйм, чөнки ул төрлечә. Менә сез итфак белән дуслар идегез, аралаша идегез, коллегалар идегез. Аның менә теләсә кемнән йолдыз ясый алам дигән сүзләре бар. Ләкин ул үзе илсиядән ясады, әмма шул ук юлны икенчеләр белән куллангач, ул аны өлгерә алмадымы, ләкин ул башка ясый алмады. Айсулу һәрхәлдә илсия дәрәҗәсендә булмады. Сез килешәсез, теләсә кемнән йолдыз ясап буламы? Аңлыйсызмы? Менә продюсерлык хезмәте турында сүз алып барганда шундый бер моментка игътибар итәргә кирәк бит. Әлбәттә, кемнәрдер аннан соң да эшли, әйтәләр, менә алар талантлы иде, ул үзе чыккан, үзе чыгар иде дип, кабатлап әйтәм, тарихтан шартлы фигыль була алмый. Менә сез әлеге дә баягы Ришат турында. Сез менә кулыгызны йөрәгегезгә куеп әйтегез әле. Вахапов фонды белән эшли башлаганчы сез Ришат Тухватуллин дигән җырчыны белә идегезме? Юк, мин белмидегез. Ришатны сез чыгарды дигән. Алай гына түгел. Ришатны мин әйтеп әйтмим. Ришат Тухватуллин дигән җырчыны Казанда түгел, Уфада да белмиләр иде. Мин аның беренче концертын эшли башлагач, мин Уфадагы теге таныш дусларыма писательләргә мөрәҗәгать иттем. Алар алмадылар. Баш тарттылар. Без аны җырчыны белмибез. Без аның концертын эшли алмыйбыз дип. Хәзер чират торалар. Менә шул ук Айдар Галимовның директоры Павел дигән бик әйбәт оештыручы бар. Мин аңа мөрәҗәгать иттем. Әйдә, Павел, Ришатның беренче концертын оештыр Уфада дип. Ул миңа әйтте, кто он такой, я его не знаю дип. Павел әйтә менә дип. Шул бизнесның үзәгендәге кеше. Менә бу бер. Икенчедән, продюсерлык хезмәтен без әле тиешле дәрәҗәдә бәяләп бетерә алмыйбыз. Ни өчен йолдызны кабызган моментта бик күп көч китә бит. Йолдызны кабызуны ул теге кемнәрдер ракета җибәрү белән чагыштыра бит. Шундый бер ни бар, нәрсә, теория бар. Ракетаны күккә очырганда, җирдән айырып җибәргәндә, ракетага бөтен гомеренә китәсе энергияның, теге ягулыкның менә бу башлангыч этабына 70% китә икән. Җирдән айырып җибәрү өчен ракетаны 70% энергия китә. Менә җырчыны йолдыз ясаганда да беренче этапка бик күп хезмәт китә. Менә шуны без онытабыз кай вакытта. Соңыннан ул теге инерция буенча әле барырга мөмкин. Аннары продюсер белән эшләгәндә җырчы үзенә исем ясый. Исем дигән исем ясый. Исем ул бик зур капитал. Аны бик акыллы итеп һәм озак итеп файдаланырга мөмкин.
Bu da var. İki yakada faydalı. Elbette, elbette. Anlar bizden ali cemaatçilik de prodüserlik hizmetin beye birgende şunu unuta ol prodüserlik hizmetin köpmer derecede bizim şaktör hizmeti bilen de jağıştıramayım. Belki tegi altınlar, inci mercanlar tabuşlar bilen. Onların kimdir büyük zor ağırlık bilen tegi yer altına düşüp, deniz altına düşüp tabaydı bit. Sonundan indi kimdir ol altın bilen o inci mercanlar bilen faydalana, ama kalap soklana ayımı. Ana tapkan kişi turunda elbette uylamayım. Kilise kimden yüzüyor sana mümkün mü? Min her halde andığı prinsipta tugul. Min andığı prinsipta tugul. Biz prinsipimiz biz vakıf konkursu aşağı ütken kişilerge takdim etemiz. Buldu min praktikada buldu. Akşa köterip gelgen kişiler. Mine bu benim kızım, bu benim dostum. Edesine köp makşa gerek. Dava yol düzasanadan deyip. Min andığı çocuklardan baş tarttım ayıbıt. Elbette gül vakıf konkursunda jingen kişiler bilen işlerge min tiyiş diyen sakın yok. Ama lakin min ele özüm bu prinsipten baş tartmayım. Elbette konkursta gelgen, talantlı yaşlar bilen işlev yağında. Onları mine siz koy vakitte siz deyip aytımınız siz jurnalistlarınız cemaatçilik aytımız mine bir filüstleri şatta talantlı. Ne işlepsin fatlak ve ne bir talantsız kişini alıp yıldız asam edip. Şunu deyip akmak sözlerde angırayım. Hem lakin prodüserinin bütün ustalığı onun tegi sizger bulunda, sizimlevinde. Prodüser olmayan şu 100.000 kişi arasından yıldız bulurga tiyişlesin, size bilirge tiyiş. Mine o niçe size bilirge tiyiş? Min anı anlay almayayım ayıbıdı. Anlata da almayayım. Hem lakin bilmesen bizim sayılap algan kişilerden yıldız bulurga bulu alırlarını bilem, anlayayım. İlfak meselesinde bir komentari bir alalım. İlfak meselesinde İlfak elbette bizim en güçlü prodüserlerinin birisiydi. Lakin bizim prodüser sistemasına nigiz salıçlarının birisi ayıbıdı. Ilsiye Bedreddinova gafıtığız. Hiçliksiz onun en zor prodüser olarak uğraşlı proyekti. Onlar bitinde ikev bizden ısrada kadar bir zor yollara alıp kırdılar. Şu vakitte sosyal buntarlık temasın. Çünkü İlfak turunda söylegende biz bir vakitte da İlsiye turunda söyleyemeçe buldur almabız. O bir katlavlı, karşılıklı bu münasebetler bir yaktan indi prodüser başkaruçu münasebeti bütün praktik ko'rsatgancha bu men jingil tugul bir tane da ilmin hatım münasebeti de var. Şunu ama lakin biz nişkine işlesek de İlfak şıgap turunda söylegende ama İlfak şıgap turunda bize köp söylerimiz. Çünkü mene anın ölümü bit nişk trendirde de Siskanderde bizim Tatar cemaatçiliğin. Bu demek anın zor şahı bu turunda söyleyik. İlfak turunda söylegende biz İlfiya turunda söylemeçe buldur almabız. Elbette İlsiye o bir güçlü proyekt buldu. İlfak ana bir konuştu başkarıp çıktı. Hiç kısmında İlsiye'nin unikal talantında biz kullanıttabız. O bir motor tandem buldu. Şimdi İlfak'ın anın prodüser olarak öz alımları var idi. Öz stili var idi. O bana mina da kinyeşler bireydi. Sen ana Allah it para bulay. Sen elbette ana bulay etmezsin deyip. Ne bileyim şu ayetlerim deyip. Çünkü her prodüserinin nedir özünün prinsibi var bitinde. Olanın içki sizimlevi bilen de, içki kulturası bilen de belli, içki bir tradisiyalar bilen de belli. İlfak elbette bizim yer sanatı bizge büyük kübeli özüne ilişkirti olaydı. Mina çoluk Aysul Abdinova'nı aldığız. Aysul Abdinova büyük güçlü jirşi. Alaydı, hiç şey alaydı. Bizning so'nggi söyleshularda biz bilan 19 mayda söyleshdik. Aysul turunda ol bik qanotlanib, ilhamlanib söyledi. Onun bik nig'ishlisi kelaydi, onun bilan ishlarga tilagi bor edi, onun planlari bor edi, onun ideyalari, PR proyektlari bor edi. Aysul bilan beylar ravishda. Ham ul elbette ular 1-2 yil ishladilar. Ul bit yulduz qabuzu bik individual ko'rinish. Kimdir 1-2 yilda da qabınırga mümkün. Kimdir 7-8 yıl işlep de kabulmasqa mümkün. 1-10 yıl sonra kabulırga mümkün. Şuna göre bu her bir uçrak ol bir individual. Men ol tagın 1-2 yıldan, ol Aysul'dan bir yangiravıqlı yol izasiyalar edi buydum. Jirşi olarak İlsiye Bedrettinovanın geleceğini göresizmi? Elbette, elbette. Anın indi nigizi var ayıbıt. Mene bit ol bit anlısın men elege de bayağı qabatlap aytam. Ali inertsiya degan aybirde var bit. İsim degan aybirde var. Hatta endi İlsiye'nin ismi var. Onu xalq bile, onun tecrübesi var. Hem men oylayım İlsiye Bedrettinova gelecekte sahnede özünün şu motor hizmetini devam eder deyip
продюсерсыз да devam eder деп ойлаймын. Чөнки мен кабатлап әйтәм, мен сезгә бер әйттем дә инде. Илфакның да бу өлкәдә бик матур фикерләре бар иде. Ул Илсөянең киләчәктә дә бик матур, уңышлы иҗат итүен теләде. Продюсерлар берлеге оештырасыз бу хәзер нинди этапта? Продюсерлар берлеге оештыру идеясы әлеге дә баягы нәшул проблемалардан килеп чыкты инде бит. Безнең проблемалар бик күп. Безнең татар мөхитендә тагын бер бик ямсыз күренеш бар. Менә мин әйттем бит теге дөнья күләм дәрәҗәдә, Россия дәрәҗәсендә әйтик, кемдер берәр теге яки бу җырчы үзенең продюсерлардан баш тарта башлый икән әйеме. Аны инде урыслар да матур сөйләр. Кидать дигән сүз бар әйе бит. Татарда ич булай килү. Яна баш тарта. Татар не кидает. Татар не кидают әй. Баш тарта башлый икән, аңа бер продюсер да якын килми. Бездә киресенчә. Әгәр дә продюсер белән җырчы арасында ниндидер конфликт, әле аерылу турында сүз бармы да, конфликт бер сиздә башлый икән, башка берәү ике арага кереп, аны үзенә тартып, сиңа каршы тарта башлый. Ягъни безнең продюсер арасында әле теге корпоратив теләктәшлек дигән әйбер бөтенләй юк. Менә без шул проблемаларны аңлап әйе бит. Бергәләп, уртаклашып, уртага салып, берләшеп, бу проблемаларны хәл итү өчен Татарстанда продюсерлар берлеген төзү идеясын башлаган идек. Без аны инде кабатлап әйтәм, без теге рәсми теркәү документларны төзедек. Анда Илфак исеме дә бар. Илфак аны иң кайнар яклаучыларның берсе булды. Чөнки бездә бүгенге көндә нә шул баш тактык, хукукый баш тактык. Продюсерларның дәүләт тарафыннан да якланмавы, әле ул проблема да бар. Җәмәгатьчелектә менә үзегез үк әйттегез, кайбер чакта теге продюсерны бик яклап бетми дигәндә. Бу проблемалар хәл итү өчен без әнә шул адымга барган идек. Әлбәттә, ул документларны без әле теркәп өлгермәдек. Әмма ләкин без аны дәвам итәрбез дип уйлыйм. Ул бераз вакыт кирәк. Чөнки бу Илфак белән бәйле, чөнки безгә бит кирәк документларны яңартырга. Бу берлектә безнең Рөстәм Сәрвәров бар. Бу берлектә безнең Рафаэль Мәҗитовның керергә теләге бар. Бу берлектә безнең Айдар Шәймәрданов бар. Һәм тагын берничә кеше бар. Әмма ләкин кабатлап әйтәм, менә Илфакның бу фаҗигасы белән бәйле рәвештә бу эш бераз тоткарланып тора. Чөнки әле бүген иртәгә генә менә бу исемлектән Илфакны сызып атырга кул бармый. Күпмер вакыт үтсен, без бу эшне дәвам итәрбез. Менә Барс Медиа кебек зур продюсер оешмалары булганда, кечерәк оешмаларга эшләү һәм аерым индивидуаль продюсерларга эшләү кыен түгел, алар конкуренция мәсьәләсендә. Конкуренция бар, конкуренция бик көчле. Әмма ләкин бу чиракта бит теге яки бу нинди генә зур оешма булсында, ул бит башка оешмаларга махсус киртә ясарга аның хакы юк. Моны закон тыя. Безнең бит монополиягә каршы закон бар. Һәм бу әлеге дә баягы әнә шул продюсер өлкәсендә цивилизацияле мөнәсәбәтләрнең булмауы белән бәйле. Бу мөнәсәбәтләрне булдыруда дәүләт тә үз өлешен кертергә тиеш. Дәүләт бу теге инде без базар мөнәсәбәтләр дип әйтик. Базар мөнәсәбәтләренә катнашучы һәрбер субъект өчен бер тигез шартлар тудырырга тиеш. Бераз күңелсезрәк тә сорау инде, хукук органнары тикшерде дип ишеткәнем бар сезне. Бу дөрес сүзме һәм ничегрәк барды бу процесс? Дөньяда теге күңелле генә әйбер булмый. Бу хакта инде хәзер сорау биргән өчен рәхмәт, чөнки төрле имеш-мимешләр дә йөри. Бу эпопеяны без үттек быел. Аның мәсьәлә шулай тора. Безнең Филис Кахиров дигән җырчыбыз безнең өстән хукук органында бик ямсыз шикаят белән мөрәҗәгать иткән. Ул 4 январьда нишләп торган язган, мин аны белмим. Ни сәбәпледер? Ул теге 5-6 ел элек булган фактларны катып чыгарып, безгә бик зур гаепләр ташлаган. Хукук саклау органнары теге шикаят булгач алар тикшермичә булдыра алмый. Алар безне 4 ай буе тикшерде. Һәм без исән сау калдык дип өметләнәм. Чөнки безне бәлки Худай тәгалә саклап калгандыр. Без беренче көннән үк без бөтен мөнәсәбәтләрне әлегә дә баягы хукукый нигезгә куйдык. Җырчылар белән килешү төзеп, алар белән акыт төзеп, алар белән бөтен эшләрне касса аша, бухгалтерия аша, банк аша алып бардык. Һәм шуңа күрә тикшерү әлбәттә күңелле әйбер түгел. Тикшерү җиңел әйбер түгел. Без бу проблеманы хәл итә алдык дип уйлыйм. Без бу тикшерүне үттек һәм кабатлап әйтәм,
исән-имин калдык кебек. Әлбәттә, һәр нәрсәнең ике ягы бар бит. Менә минем белүемчә хәзер хукук саклау органнары башка шул бизнес вәкилләрендә әкрен тикшерә башладылар. Шул ук Филус Кахировны тикшерү бара дип тә ишеттем мин, чөнки ул да бит финанс эшләре белән ул да концертлар куя. Әлбәттә, бу өлкәдә бәлки проблемалар бардыр, мин аны әйтә алмыйм. Менә бу тикшерүләр нәтиҗәсендә ниндидер уңайсыз хәлдә калган җырчылар, продюсерлар, концерт оештыручылар Филуска рәхмәт әйтерме юкмы, мин аны әйтә алмыйм. Әмма ләкин теләмичәме, махсус юкмы, Филус әнә шул безнең өстән шикаят язып, бу тикшерүләргә бретәргә жасап, мин гына түгел, менә шул бизнеска каршы тикшерү бара дип әйттем бит инде. Ул үзеннән безнең шул бизнеста күпер дәрәҗәдә тәртип урнаштыруга саллы бер өлеш кертәр дип уйлыйм. Димәк, монда әле аңа рәхмәт әйтергә дә мөмкин. Бәлки рәхмәт әйтәләр аңа тикшергән чакта. Бәлки. Мин белмим анысын. Рифат, тагын бер соңгы сорау әйтик. Худсоветлар менә үткән ел, хәтеремә алышмаса, Мәдәният министрлыгының коллегиясеннән соң худсоветлар турында сүз булды. Ләкин аның эшләнеп бетмәде кебек. Менә бу худсоветлар кирәкме ул? Кирәк, һичшиксез кирәк, һичшиксез. Формада булырга тиеш. Ну, худсовет дигәннән, мәсәлән, безнең өчен худсовет ул безнең жюри, безнең конкурс. Менә конкурс, яннан да зурда худсовет була алмый инде безнең өчен. Мәсәлән, безнең жюрины озак еллар Илһам Шакиров җитәкләде, бу елдан башлап Ринат Ибраһимов, анда безнең инде иң зур шәхесләр катнаша. Әлбәттә, худсовет кирәк. Чөнки менә тамашачының зәвыгын формалаштыруда да, татар эстрадасындагы менә бүгенге күренешләрдә дә безнең электрон масса күләм чараларының, бу радио, телевидениенең өлеше бик зур. Ул уңай яктан да бардыр, тискәре яктан да бардыр. Инде бит яшерен батырын түгел, хәзер безнең эфирдан йомшак итеп әйткәндә бик үк сыйфатлы булмаган әйберләр дә бик ишангырый. Бәлки теге ниндидер коммерциялы музыкаль каналлар аларны тапшырырга да мәҗбүрдер. Аның ул ягы да бардыр. Әмма ләкин худсоветлар аларны бик җентекләп, бик карап кына, сайлап кына үткәрергә тиеш. Әлбәттә, эфирга минем ышануымча бары тик профессиональ әсәрләр генә чыгарырга тиеш. Профессиональ әсәрләр дә һәм профессиональ башкару да. Бу да бар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.